Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген декабрьнең беренче көнендә сезнең белән туры эфирда мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Милләтне милләт итеп таныткан, аның алтын баганаларын хасил иткән шәхесләребез шөкер җитәрлек. Андыйларга карап сокланабыз, андыйларга охшарга тырышабыз, андыйларны һәрдаим хәтеребездә яңартып торабыз. Бүген сезнең игътибарыгызга татарның шундый бер олпат шәхесе, мәгърифәтче, дин галиме һәм тарихчы Шиһабетдин Мәрҗани турында фильм тәкъдим итәбез. Шиһабетдин хәзрәт Мәрҗани, дин белгече, тарихчы, җәмәгать эшлеклесе. Яңа тарих кысаларында дини фикерне үзгәртүгә һәм җәмгыять үсешенә гаять зур өлеш керткән шәхес. Бөек галимнәр арасында үз үрнәгендә мөселман диненә юл күрсәткән, татарны татар итеп таныткан, безнең өчен бүген дә үрнәк булып торучы бөек мәгърифәтче. Шиһабетдин Мәрҗанине татарларның иң беренче тарихчысы дип әйтергә була. Әлбәттә, Шиһабетдин Мәрҗанигә хәтле төрки халыкларның тарих, тарихын язучылар булган, әмма дә ләкин инде фәнни яктан күрсәтеп, шул ук вакытта инде аерым төрки кабиләләрне түгел, махсус рәвештә татарларга багышлап Шиһабетдин Мәрҗанинең берничә әсәре бар. Иң мәшһүр, иң мәшһүре шул ук Мостафадул Ахбар. Ул үзенең хезмәтләрендә әйтә, без мөселманнар гына түгел, без татарлар да. Без татар булмасак, кем булабыз дип, шундый сорау бирә. Һәм үзенең китабында татар халкының бай тарихы белән таныштыра. Ул шушы китапта Имамнарның, галимнәрнең тормыш юллары белән дә безне таныштыра. Мостафадул Ахбар китабының иң башында Шиһабетдин Мәрҗани бик тирән фикер йөртә бу мәсьәлә буенча. Аның сүзләре буенча, ул замандагы татар халкы үзен татар дип белмәгән. Яки мөселман дип атаган, яки башка э, исем э, белән атаган, әмма дә ләкин татар дигән исем, исем, э, исемгә якын килмәгәннәр. Шул ук вакытта Шәһабетдин Мәрҗани татар халкының бөек тарихын күрсәтеп, Мостафа Дөл Ахбарның башында ук сорау бирә, син татар булмасаң, кем буласың? Халыкны караңгылыктан яктылыкка алып чык, һәм алар Алланың бирмеш көннәрендә сине мактап телгә алырлар. Шиһабетдин Мәрҗани 1818 елның 16 гыйнварында шушы нигездә дөньяга килә һәм монда ул 4 яшькә кадәр яши. Шиһабетдин Мәрҗанинең әтисен монда 1816 елны указлы мулла иттереп монда китерәләр һәм алар менә 1816 елда 1821 елга хәтле шушында гаиләләре белән яшиләр. Шаһабетдин Мәрҗани бик зур белемнәргә ия булган. Ул яшьтән үк бик тырышып укый, мәдрәсәдәге фәннәрне өйрәнеп һәм андагы китапларны укып кына калмый, өйдәге гарәп һәм фарсы китапларын укып, аларның асыл мәгънәләрен тирән аңларга тырыша. Шулай итеп, ул мөстәкыйль рәвештә үзенең белемнәрен арттыра. 12 яшьтән үк инде Шаһабетдин Мәрҗани дини китапларны яза башлый, башлангыч мәдрәсә шәкертләре һәм гади халык өчен, гади мөселманнар өчен ислам нигезләре буенча китаплар яза башлый. 17 яшьтә Шаһабетдин хәзрәт Мәрҗани үзенең әтисенең мәдрәсәсендә дәресләр бирә башлый. Без сезнең белән Әтнә районы Мәрҗән авылында. Мәрҗани язып калдыруынча, әлеге авылга нигезне Мәрҗанинең бабасы Габделкотдус салган. Ул моннан берничә чакрым ераклыктагы Комыргуҗа авылыннан чыккан һәм монда яңа авыл барлыкка килгән. Соңрак Мәрҗани әлеге авыл исемен үзенә псевдоним, ягъни тәхәллүс итеп алган. Шәҗәрәгә килгәндә, бу бик кызыклы тарихи бер ядкәр. Монда Шиһабетдин Мәрҗанинең сигез буын ата-бабалары күрсәтелгән һәм Мәрҗанидән килеп, аның дүрт буын нәсел дәвамчылары күрсәтелгән. Бу егерменче гасыр азагында Төзелгән шәҗәрә исемнәре гарәп имлясы белән дә бирелгән һәм латин, кириллик хәрефләр белән дә укырга була бу исемнәрне. Почмагында Шиһабетдин әл-Мәрҗани нәселенең шәҗәрәсе дип язылган. Димәк, аның ата-бабалары да һәм безнең көнгә таба Киң генә, зур гына гаиләсенең килеп җиткән нәсел дәвамчылары да бу документта күрсәтелгән. Шаһабетдин Мәрҗани халыкның белем дәрәҗәсен күтәргән һәм үзе дә үрнәк булган, ул үзенең белемнәренә таянып гамәлләр кылган. Шаһабетдин Мәрҗанинең хезмәтләре гарәп телендә язылган, ул утыздан артык хезмәт язган. Сорадылар, нигә, Шиһабетдин, син язасың, хәзрәт, нишләп язасың син өйдә гарәп телендә, нишләп татарча язмыйсың? Татарча язсаң, татарлар гына укыр. Читләштерәм. Ә менә ләкин арабча язсаң, бөтен дөнья укый алыр, дигән. И менә аның 33 китабы бар, кемдер 35 дия, кемдер 33. Тәрҗемә ителгән фәкать менә бер өч кенә китабы, калганнары, кызганычка каршы, тәрҗемә ителмәгәннәр. Менә бүгенге көндә без аны тырышабыз тәрҗемә итәргә дә аның китапларын. Иншалла, дөнья күрерләр тәрҗемә ителгән китаплары. Безгә калса, Мәрҗани бик бәхетле галим була. Аның эшен дәвам итүчеләр, аның фикердәшләре күп була. Бай шәһәр кешеләре арасында да, галим кешеләр арасында да аның фикерен динне яңарту, милләттәшләребезнең алдынгы рольләрдә булырга күрүен тели ул, сәяси яктан да, җәмгыять үсешендә дә, икътисад ягында да һәм аның хөтбәләре, аның вәгазьләре, аның китапларда язган фикерләре менә шуңа юнәлтелгән. Шушы юнәлештәге фикерләрен туплаган бер китабы 1880 нче елларда языла һәм 1889 нчы ел хәзрәтебезнең инде олы яшьтә була, аның вафат елы да, ләкин ул үз тормышында дистәгә якын китабының басылып чыкканын күрә. Бу галим өчен зур бәхет. Аның китабын укыйлар, бик зур географик Киңлекне алсак, Госманлы дәүләтендә дә, Урта Азиядә дә, Россия империясендә дә, Европада да аның китабын-ларын яхшы беләләр, кабат бастыралар. Аның китаплары Стамбулда да бастырыла. Әлбәттә, менә минем кулдагы китап, ул Казанда бастырылган һәм әле хәзрәтебез Иске бистәдә яшәп, шәһәр үзәгендә яшәп, китап киштәләрендә үзенең шушы китабын да күргәндер дип уйлыйбыз без. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. Безнең галимебез Урта Азия мәдрәсәләрендә озак кына укый һәм аннан кайтканда күп кенә кулъязмалар, китапларны җыеп үзе белән шәхси китапханәсен алып кайта. Монсы, әлбәттә, Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисләре, сөннәте буенча җыелган материаллар һәм бу кулъязма бик сирәк, сирәклеге аның борынгылыкта. 1370 нче елларга карый бу. Сез дөрес ишеттегез, 650 ел элек кулдан күчереп язылган китап бу. Бу китапны. еллар дәвамында, 100 еллар дәвамында галимнәр кулланган. Вакытында, унтугызынчы гасырда аны безнең галимебез Урта Азиядә сатып алган дигән без фикердә. Аның кайбер битләрендә Шиһаб хәзрәтнең үзенең китапханәсе билгели торган мөһере дә бар. Шаһабетдин Мәрҗани Казанга кайткач, Казандагы беренче Җәмигъ мәчетенә имам булып билгеләнә. Имам кирәк булганда, Ибрагим Юнысов әйтә, табыгыз миңа бер имамны. Табып китерәләр, яңа гына Бохараны бетергән, 12 ел Бохара шәһәрендә укыган Мирараб мәдрәсәсендә Шиһаб. Шиһаб бар, ди. Әйдә, китерегез миңа аны. Алып киләләр, Әтнә районыннан ук алып киләләр аны. И Ибрагим Юныс әйтә инде, Озын Ибрай дип йөртәләр иде бу баебызны. Ул әйтә, Так, менә Шиһаб, менә сиңа менә бу бина, мәчеткә күрсәтә инде. Бу бина, монда безне укытаячаксың. Менә бу бина, мәдрәсәгә күрсәтә. Монда балаларыбызны укытасың. Ә менә бу бинада яшәрсең инде, йортны күрсәтә. Имамның роле ул заманда киңрәк булган. Ни өчен? Чөнки ул имам-хатип кына булмаган. Әгәр дә аңа берәр авырудан зарарланып килсәләр, ул авыру да дәвалау ысулын белергә тиеш булган. Инде ниндидер шифалы үләннәр тәкъдим итәме, тәлинкәгә бер нәрсә язып бирәме, өшкерәме, ул мәсьәләләрне чишкән. Шул ук вакытта Министерство образования функцияләрен дә үтәгән. Ни өчен? Чөнки Күп кенә мәчетләр каршында мәдрәсәләр булган. Анда, әлбәттә, иң беренче дини гыйлем укытылган, әмма дә ләкин инде менә шул 19 гасырларда мәдрәсә программаларына дөньяви фәннәр дә кертелә башлый. Шуның өчен ул замандагы имамның, мәчетнең функцияләре киңрәк булган һәм дә инде Шиһабетдин Мәрҗани дә бу бөтен вазыйфаларны үтәп барган, үзенең мәдрәсәсе булган. Ул инде билгеле буенча уку-укыту программаларын яңартырга да тырышкан һәм дә инде үзе уңышлы булган, аның мәдрәсәсе танылган. Өч төрле әйбер диндә булмаса да, динне саклый алар, милли тел, милли кием һәм милли гореф. Киләчәктә инде ул мәдрәсә Мәрҗани мәдрәсәсе дип аталган. Дин турында тиешле белемнәр булмаган шәкертләрдә, кайбер шәкертләрдә. Шаһабетдин Мәрҗани бу проблеманы хәл итәргә тырышкан. Ул кайбер фәннәр буенча үзе китаплар язган, ә кайбер фәннәрне Мәшһүр дини хезмәтләр буенча укыткан. Мәсәлән, бөтен мөселманнар өчен иң мөһим фән булып тора акыйдә фәне. Бу фән безгә иман мәсьәләләре белән таныштыра. Һәм иман мәсьәләләрен дөрес аңлар өчен Шиһабетдин Мәрҗани Нәсәфи дигән галимнең акыйдәсенә шәрех, аңлатма язган. Һәм бу аңлатманы, шушы шәрехне Идел буенда гына түгел, ә гарәп илләрендә дә укытканнар һәм хәзер дә ул китапны укыйлар. Шиһабетдин Мәрҗани ислам дөньясында беренчеләрдән булып Әйтелгән мәсьәләләрне чишер өчен астрономия гыйлемен файдаланырга чакыра. Ни өчен? Чөнки аның фикере буенча астрономия ул төгәл катгый фән. Билгеле буенча астрономия күбрәк математикага нигезләнгән. Математикада инде икегә ике кушкач һәрвакыт дүрт була. Шуның сәбәпле Шәбәндин Мәҗәни моны күрсәтә. Нәтиҗәдә менә шул күпме градуска кояш бата, шәфәкъ кызыллыгы тәмамланамы, тәмамланмыймы дигән мәсьәләләрне тикшереп, нәтиҗәдә астрономия фәненә нигезләнеп, Рамазан аеның башын ахырында билгеләргә тәкъдим итә һәм дә инде намаз вакытларында шул астрономический астрономия хисабы белән файдаланып вакытларын билгеләргә тәкъдим итә. Аның карашларына мөнәсәбәт 100 процент җәмгыятьтә үзгәрде дип әйтеп булмый. Ни өчен? Чөнки Шиһабетдин Мәрҗанигә барып оппозиция кала ул. Шул ук вакытта аның вафатыннан соң фикерләре киң тарала башлый. Әйтик, мәсәлән, популяризация процессы бара дип әйтәбез. Һәм дә инде менә шул Ризаэддин Фәхретдин үзенең әсәрләрендә күрсәткәннән соң, Муса Бигиев аны искә алганнан соң, аның фикерләре популяр булып китә. Ни өчен? Чөнки, әлбәттә, аны барысы да аңлап бетермиләр бер яктан, икенче яктан Казан муллалары арасында Үзенә күрә конкуренция була. Һәм дә инде, әлбәттә, алар фәнни, дин күзлегеннән караганда, фәнни рәвештә бу мәсьәләләрне бәхәсләшәләр. Шул ук әйтик, ястү намазы мәсьәләсенме, Рамазан уразасы кайчан башлана, кайчан тәмамлана. Шәһбетдин Мәрҗани Үзенең китапларында күрсәтү буенча, менә шул Казан, бүгенге Татарстан җирлегендә яшәүче муллалар Рамазан аена кергәндә хәтта аерма бер ике-өч көн булырга мөмкин булган аермасы. Һәм дә инде Шәһабетдин Мәрҗанинең монда башка аңа хәтле әсәрләр язган галимнәр белән чагыштырганда принципиаль башка подход файда, файдалана. Шиһабетдин Мәрҗани алдынгы карашлы мулла булган. Әлбәттә инде аны мондый фикерләре белән килешмәүчеләр булган. Бер фараз, версия, буенча, әлеге фотосурәт полиция архивыннан алынган. Ә инде икенче фараз буенча, Англия энциклопедисты Мәрҗанигә махсус хат яза һәм аннан биографиясен, Татарлар турында кыскача мәгълүмат һәм Мәрҗанинен фотосурәтен сорый. Һәм менә бу икенче фараз дөрес дигән фикер йөртелә. Казан университеты һәм аның галимнәре белән тыгыз бәйләнештә була. Мөселман галимнәреннән беренче буларак Казан университеты каршындагы Тарих, археология һәм этнография җәмгыятенә әгъза, член, итеп сайлана һәм аның эшчәнлегендә актив катнаша. 1877 нче елны әлеге җәмгыятьнең дүртенче Бөтенроссия съезды була һәм монда академик Родлов Мәрҗанинең чыгышын русчага тәрҗемә итеп укый. Монда сез күреп китәсез әлеге съезддагы рефератлар исемлеге һәм Мәрҗанинең чыгышы сигезенче сан астында бирелгән. Шиһабетдин Мәрҗани музеенда иң кадерле, иң кыйммәтле экспонатлар булып тора аның шәхси әйберләре. Болар Мәрҗанинең хаҗ сәфәреннән язган хат фрагменты, хаҗ сәфәренә сәяхәткә барганда кулланган приборлары, кыз туганнарына бүләккә алып кайткан бизәнгечләр сала торган савыт, Мәрҗанинең тәсбигы һәм инде 1915 нче елны Мәрҗани турында Мәрҗани исемле бай җыентыклы китап дөнья күрә. Гыйлемне һәм белемне кайдан мөмкин, шуннан алырга кирәк. Гыйлем һәм мәгърифәткә тел һәм милли чикләр юк. Дөресен әйткәндә, андый шәхесне табарга авыр. Ни өчен? Чөнки Шиһабетдин Мәрҗани ул аны энциклопедист дип атарга була. Ни өчен? Чөнки әйтеп киткәнебезчә, аның әсәрләренең бер өлеше тарихка багышланган, икенче өлеше фикһ гыйлеменә, Өченче өлеше бик катлаулы булган усул фикх гыйлеменә, дүртенче өлеше Коръән гыйлеменә һәм башка дини фәннәрдә, фәннәр буенча да үзенең әсәрләрен калдырган. Ә инде аның төп фикере, мин әйтер идем, ул да булса, төп лозунг ул да булса гыйлем. Белем акчага караганда кыйммәтлерәк. Ул матди байлыкларга артык игътибар бирмәде. Ул халыкның белемен һәм, әлбәттә, әхлагын күтәрергә тырышты. Әгәр дә халык белемле һәм әхлаклы булса, ул акча колына әйләнми һәм ул акчаны, матди байлыкны дөрес куллана торган була. Менә Мәрҗани безгә бу мәсьәләдә бик яхшы үрнәк булып тора. Чыкты ахыр бездән дә бер бөтен кеше, Яхшы аңлап, тәкъдир итү читен кеше. Татарда да гыйрфан уты кабынганны Күрсәтергә күтәрелгән төтен кеше. Кирәк булса әйтеп бирәм, ул шәп хәзрәт. Тулган ай күк балкып чыккан Шиһап хәзрәт. Мәгърифәткә әүвәл башлап адым салган, Милләт өчен Бәһа җитмәс кыйбат хәзрәт. Габдулла Тукай. Һәркайсыбызга да биекләрдән үрнәк алып, милләтем, өммәтем дип горурланып яшәргә насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.